Көн сайын көннәр узып, менә инде җәйнең соңгы аеның 1нче атнасында тутырдык дуслар. Бүген 7 август көнне үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен Атлаш авылында гомер кичерүче мөхтәрәм якташыбыз Илдар Шәүкәт улы Аввасов каршылый. Аны онытылмаслык гомер тантанасы белән ихластан апасы Роза, җизнәсе Каюм, кызлары Зөлфия, киявләре Алик балалары белән, Гүзәл кызы белән, кызыбыз Лилия, абысы Рива тормыш иптәше Наҗия Аввасовлар, уллары Рамис тормыш иптәше Эльвира балалары белән, Рөстәм тормыш иптәше Гөлнара балалары белән, Атлаш, Масеевка, Тольятти, Самара шәһәрләреннән килгән барча изге теләкләрне дә укып китәм. Безнең кадерле энебез, яраткан абыебыз 1970 елны Масеевка авылында дөньяга аваз сала. Әти-әнисе укымышлы кешеләр булу сәбәпле, аларны юллама белән әтисен председатель итеп, әнисен баш агроном булып Иске Яндука авылына җибәрәләр. Шушы авылда ул мәктәпкә укырга да керә, ләкин берничә елдан соң язмыш сылтавы буенча алар кабат Иске Атлаш авылына күчеп китәләр. Атлашта мәктәпне тәмамлап, Илдарыбыз Ульяновск шәһәренең авыл хуҗалыгы институтына укырга керә. Аны уңышлы гына тәмамлап, ил алдында булган хәрби бурычын үтәр өчен ул армия сафларына алына. Аны да намуслы килеш үтәп, авыл җирен яраткан яшь белгеч кабат туган авылына кайта. Үз һөнәре буенча агроном буларак эшли башлый. Шул вакыт Атлашның иң матур, иң акыллы, иң уңган кызына, Иркә Рафаэль кызына күзе төшеп, ана гомерлеккә яр итә. Укытучы булып эшләгән сабыр кыз белән алар татулыкта, мәхәббәттә яши башлыйлар. Тырыш кешеләр буларак, алар бер генә дә тик тормыйлар. Башлап кибет, аннары ипи пешерү комбинаты ачтылар. Бүген инде Илдарның үзенең фермерлык хуҗалыгы, Иркә аңа ярдәм итеп кибет мөдире булып хезмәт итә. Икесе дә бер бөтеннең яртылары буларак, бер-берсенә нык таяныч та терәк тоалар. Икесе дә бик туган җанлы кешеләр. Бар яктан да безгә һәммәбезгә дә хәлләреннән килгән кадәр ярдәм итәләр. Кардәшлекне гомердә онытмый яшиләр. Кайчан барма, Иркәнең табыны тулы, йөзе ачык шат. Раббым алда да аларга исән сау булып, бәхеткә, шатлыкка төренеп, балалар бәхетенә куанып яшәргә насыйплар булсын. Илдар, син табигатьне яратканга, ул да сине ярата. Авыл җирен сөеп, иртә таңнан торып, төндә ятып, армый-талмый хезмәт итәсең. Гомер уртасы диләр 50 яшьне. Шулай булсын. Тагын шуның кадәр яшәргә бар дуслар, туганнар белән язсын. Синдәй нык хылыклы, үз сүзендә тора торган ир-атлар бик сирәктер. Яраткан тормыш иптәшең белән пар канатлы булып, гомер көзенә кадәр җитегез. Кулаякларыгыз сызлаусыз булсын. Безнең дә туганлык җебе өзелмәсен якыныбыз. Без сине барыбыз да яратабыз. Синең белән горурланабыз, кадерлебез. 50 тулды. Матур чагың, ир-ат булып җитештең. Кырларыңдагы игендәй әле генә син пештең. Күп бит дип уйлап торма, 50 яшь пустяк әле. Гомерләрнең бары җырлый һәм бии торган мәле. Ярат та син, яратыл да, бу хөрмәтле, кадерле, син бигрәк тә туган җанлы, кайгыртучан бәгырьле. Котлап бәйрәмнәрең белән телибез изге теләк, сайлап алган җырыбыз да булсын ул матур бүләк. Хөрмәтле Илдар Шәүкәтович, күркәм гомер тантанагыз котлы булсын. Якыннарыгыз сайлаган җырны да бары сезнең өчен яңгыратабыз. Кабул итеп алыгыз.
жите дейме гөмүр үте, болутлар атканда яктылык. Шушыма туристелекли якты күннәр, калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гөмернең яртысын үткәнсең. Алган гөмереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гөмернең яртысын үткәнсең. Алган гөмереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бергәләп сөйләшеп, утырып гөрләшеп, җырлап биеп яраткан көйгә. Туган көнне безгә бүләк иткән өчен рәхмәт яусын әти-әнигә. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гөмернең яртысын үткәнсең. Алган гөмереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гөмернең яртысын үткәнсең. Алган гөмереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Юбилейлар җитә дейме гөмер үтә, болытлар атканда яктылык. Шушы матур истәлекле якты көннәр, калыр бер сөйләргә сагынып. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гөмернең яртысын үткәнсең. Алган гөмереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. 50 яшь бигәздә бик күктә шикелле, гөмернең яртысын үткәнсең. Алган гөмереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Алган гөмереңдә тик сиңа Ходаем бәхетле елларны үстәсен. Бәхетле елларны